Барча галәмнәрне дә юктан бар кылып, безне үзенең игешиге булмаган хөрмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау һәм улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булып килгән. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, һәр кайсыгызны тақвалыкка чакырам. Аллаһ Тәгаләгә тақва булыгыз, аның әмерләрен үтәгез, аның тыйганнарыннан тыйыла күрегез. Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйтте: "Я айюхаллазина аману тақуллаха хаққа туқатих ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз һәм үзегезнең мөселманлыгыгызны төзәтмәгән хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз диде. Азиз мөминнәр, мөселман кардәшләрем, галәм яратылу тарихында Аллаһ Тәгаләнең иң яраткан, иң сөйгән, иң зурлаган, иң бөек мәхлугы ул да булса безнең сөекле пәйгамбәребез, безнең газиз остазыбыз, юлбашчыбыз Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллямдыр. Сөекле пәйгамбәребезнең дәрәҗәсе ул без яшәгән җирдән генә түгел, ул без күргән һәм күрмәгән күкләрдән, галактикалардан гына түгел, ул хәтта бөек гарештән дә зурдыр. Бөек гарешне күтәреп торучы 8 фәрештә бар. Ул фәрештәнең колак очыннан җилкәсенә кадәр менә бу ара 500 еллык юл диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям. 500 ел үтәргә кирәк диде шушы юлны. Һәм шундый 8 фәрештә күтәреп тора бөек гарешне. Ләкин Пәйгамбәребез Мөхәммәднең дәрәҗәсе җир һәм күкләрдән генә түгел, хәтта бөек гарештән дә зурдыр. Сөекле пәйгамбәребезнең Аллаһы Тәгалә каршында булган дәрәҗәсе фәрештәләрдән, Җабраилдән, Микаилдән, Исрафилдән зурдыр. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә, әлхәмдүлилләh, шушы затның өммәте булырга, ул безгә калдырган мирас, сөннәтне алып, шуны өйрәнеп, тормышларыбызны нурландырырга, тормышларыбызны яхшыртырга, әлхәмдүлилләh, насип итә. Һәм иман ияләре өчен Аллаһының илчесен ярату ул әти-әнисен ярату гына түгел. Ул әби-бабасын, бала-оныкларын ярату гына түгел. Бу бөтенләй башка дәрәҗәдәге, башка кысалардагы ярату булып тора. Гадәттә җәмәгать безнең арабызда һәр кайсыбызның ниндидер яхшы яклары була. Кемдер безнең арабызда гыйлемгә бик хирыс, кемдер бик тырыш, эшчән була, кемдер бик юмарт, һәр даим Аллаһ юлында бирә, тарата, кемдер башкаларга ярдәмчел була, кая кемгә нинди ярдәм кирәк булса, ул кесәсендә акчасы булмаса да шаба, ярдәм итә. Кемдер безнең арабызда үзенең тәһаҗүдләре белән үстен булып тора, кемдер уразаларда күп тора. Ләкин менә шушы бер зат эшенә, сөекле пәйгамбәребезнең киң йөрәгенә һәм аның гәүдәсенә Аллаһы Тәгалә bütün hayırlılıklarını җыйды. Нинди hayırlılık, нинди камиллек булса, bütünüsü аның эшендә иде. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә сөекле пәйгамбәребезнең халкын бәяләп нәрсә диде? Ва иннaka ла'ала хулукин азим диде. Дөрестлектә ты обладаешь великим нравом диде. Син бөек халык иясе диде. Һәм безгә һәрбер эштә, һәрбер җирдә аннан үрнәк алырга чакырды. Лaqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Һәр сезнең өчен дөреслектә Аллаһының илчесендә күркәм үрнәк булды диде. Шулай итеп җәмәгать, Аллаһ Тәгалә сөекле пәйгамбәребезне шушы бийек сыйфатлар белән зурлады. Һәм аны башка бийек затлар булган пәйгамбәрләрдән айырмалы буларак бүтән халыкларга, бүтән милләтләргә пәйгамбәр итте. Сөекле пәйгамбәребезгә кадәр күпме пәйгамбәрләр килде. Аларның бүтәнесенең дә исеме Коръәндә юк. Кайбер галимнәр әйтәләр, 124 мең пәйгамбәр булды, сөекле пәйгамбәребезгә кадәр диләр. Ләкин һәр пәйгамбәр килде үз мәхәлләсенә, үз халкына, үз милләтенә. Шуңа күрә кай вакыт бу авылда бу пәйгамбәр булса, күрше авылда икенче пәйгамбәр булды. Бу шәһәрдә бу пәйгамбәр булса, икенче шәһәрдә үз пәйгамбәре булды. Һәм беләбез, бер халыкта берничә пәйгамбәр яшәде. Кай вакыт баралар иде Сөләйманга, Сөләймандан җавабы шамаса әтисенә Давудка китәләр иде. Давудтан Сөләйманга киләләр иде. Бүген кайберәүләр бер хәзрәттән икенче хәзрәткә йөргән кебек, шулай итеп пәйгамбәрләргә дә йөрделәр, ләкин сөекле пәйгамбәребез килгәч, бүтән пәйгамбәрләрнең пәйгамбәрлек бетте. Гамәлдән чыкты. Һәм бүтәнесе дә бүтән милләтләр, бүтән халыклар сөекле пәйгамбәребезгә килергә, кайтырга, иман китерергә тиеш булдылар. Мөмин мөселманның пәйгамбәрен яратуы ул зур гыйбадәт булып тора. Ул үзенең пәйгамбәрен яратып, бийек Раббысына шушы мәхәббәт аша гыйбадәт кыла. Аңа якыная һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямгә булган мәхәббәт ул җәмәгать диннең төп нигезләреннән санала. Һәм сөекле пәйгамбәребезне ярата алмаган тиешенчә кеше ул дин әһле, мөселман була алмый. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Әл-Ахзаб сүрәсенең 6-нчы аятында да нәрсә диде? Ан-набийю аула бил-муъминина мин анфусихим диде. Аллаһның пәйгамбәре ди, иман ияләре өчен үз нәфесләреннән дә, үзләреннән дә алда торалар ди. Шуңа күрә син үз мәнфәгатеңнән дә алда пәйгамбәрнекен куймасаң, үзеңне яратуга карыйда пәйгамбәреңне күбрәк яратмасаң, син мөмин була алмыйсың. Һәм ва азваҗуху уммахатухум диде. Һәм аның хатыннары ди, мөминнәрнең әниләре булды ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямның һәрбер хатыны безне тудырып үстергән кебек, аннан да артык безнең әниебез булып тора. Шуңа күрә, әгәр дә аның хатыннарын да без үзебезгә әни итеп алабыз икән, аның үзенең дәрәҗәсе әлбәттә җәмәгать гаять зур булып тора. Абдулла ибн Хишам, бу Имам Бухари риваятында килә, сөйли, без ди bir вакыт Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям янында утырганда, ул Гомәрнең кулыннан алды ди. Еш кына без беләбез, сөекле пәйгамбәребез үзенең сахабаларына булган мәхәббәтен, аларны якын итүен теле белән генә түгел, ул кулы белән дә, үзенең хәрәкәтләре белән дә күрсәтә иде. Шуңа күрә без беләбез, күп хәдисләрне сөйләгәндә ул шушы сахабасына күңеленә сеңдерү өчен кулыннан тотып сөйли иде. Кай вакыт җилкәсенә кулын куя иде. Шулай итеп, укытучы остаз шәкерткә гыйлемне сеңдерде. Тирәнрәк кертте. Һәм Гомәрнең кулыннан алгач, Гомәр шул кадәр шатланып, хисләнеп китте дә, "Я Расулалла" ди. "Үземнән кала мин иң ныгы сине яратам" ди. Ләкин Гомәр дөресен әйтте. Ягъни үзем беренче диде. Аннары соң син диде. Шуннан соң Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Юк, Гомәр" ди. "Юк" ди. Бу иман түгел. Мин синең өчен үзеңнән дә артык сөеклерәк зат булмыйча булмый Гомәр диде. Булмый диде. Шуннан соң бераздан Гомәр ибн Хаттаб: "Я Расулалла, хәзер син минем өчен үз нәфсемнән дә сөеклерәк" диде. Беренче син диде. Шуннан соң "Әл-ан я Гомәр", менә хәзер инде булды Гомәр дип Пәйгамбәребез аңа
жауап кайтарган. Бу имам Бухари риваятында килә. Шуңа күрә җәмәгать, Аллаһының илчесенә булган мәхәббәт ул иманның шарты булып тора. Синең иманың камил булмый, әгәр дә Пәйгамбәребезгә булган мәхәббәтең камил булмаса. Һәм әгәр дә мөселман үзенең гаиләсен, үзенең мал-мөлкәтен артык күрсә сөйекле Пәйгамбәребездән, аның иманы камил булмый. Шуңа күрә Бухари, Муслим риваятларында килә, Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: "Ла ю'мину ахадукум." Берегез дә иманлы була алмасты, әгәр дә аның өчен мин ди, аның гаиләсеннән ди, аның мал-мөлкәтеннән ди, һәм җир йөзендә яшәгән бүтән кешеләрдән дә сөеклерәк булмасам, мин ул иманлы була алмасты. Шуңа күрә мөселман кешесе үзенә сорау бирергә тиеш. Менә аның тормышы, менә аның өендәге хатыны, хатын-кызның ире, менә аның яраткан улы, кызы, алар безнең күңелебезнең эчендә утыралар. Мал-мөлкәт тә күңелебезгә керә. Ләкин Аллаһның илчесе шушылар бүтәнесеннән алда тормый икән, без хакыйкый мөэминнәр була алмыйбыз. Һәм бер кеше Асад ибн Фират янына килеп, шушы хадис турында сорау бирә. Һәм әйтә: "Мин куркам ди, бу хадискә мин туры килмимдер" дип ди. Юк, мин куркам ди, мин үземнең гаиләмне, балаларымны, чөнки балалар да бит шу кадәр күңелгә үтеп керәләр. Мин уйлым да ди, мин куркам ди, мин балаларымны, гаиләмне Пәйгамбәрдән ныграк яратмыйм икән дип ди. Мин бу хадискә туры килмимдер ди. Шуннан соң Асад ибн Фират әйтә: "Әгәр ди Аллаһның илчесе ди, безнең артыбызда басып торса ди, һәм каршыбыздан кемдер аңа һөҗүм итсә ди, аны һәлак итәргә, аны үтерергә, син үз җаныңны корбан итәр идеңме ди?" Шуннан соң бу уйлап та тормый, әлбәттә ди. Мин каршыга чыгып басыр идем, үземне корбан итәр идем ди. Шуннан соң балаңның җанын корбан итәр идеңме ди? Баламныкын да итәр идем ди. Димәк, кайгырма ди. Бу хадискә син туры киләсең ди. Шуңа күрә җәмәгать, без бөтенебез әйтәбез. Без Пәйгамбәрне яратабыз дип. Кай вакыт җыелышып салаватлар да җырлыйбыз. Кай вакыт шигырьләр чыгарабыз. Ләкин мәхәббәт җәмәгать ул күпкә зуррак, ул күпкә тирәнрәк. Шуңа күрә Гомар ибн Хаттаб та нәрсә диде? Пәйгамбәребез каршында утырып, Пәйгамбәребезнең үз авызыннан вагаз насихатлар ишетеп, Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям аның кулыннан менә шушылай тотып, шунда да Гомар нәрсә диде? Беренче үзем аннарысың син диде. Ләкин Пәйгамбәребез юк дигәннән соң, берникадәр вакыттан соң нәрсә диде? Беренче син диде, аннан соң үзем диде. Шуңа күрә җәмәгать, бу хадискә туры килү ул җиңел эш түгел. Аллаһ безгә ярдәм итсен. Һәм менә шушы мәхәббәт, Пәйгамбәргә булган мәхәббәтнең нәтиҗәсе җәмәгать безгә булган Аллаһның рәхмәте һәм җәннәтедер. Анас ибн Малик тапшыра, бер кеше сөйкле Пәйгамбәребез янына килеп, "Мәтәс-саа", кыямәт кашан җитә дип сорау бирә. Пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам аңа карый да әйтә: "Син ди миннән дөнья кашан бетә дип сорыйсың, ә син шул дөнья бетү өчен нәрсә әзерләдең ди? Кыямәт көне өчен нәрсә әзерләдең? Аллаһ каршына нәрсә белән кайтасың ди?" Шуннан соң Анас ибн Малик әйтә, ул берникадәр вакыт уйга калды ди. Уйланды ди. Хикмәт бит җәмәгать кашан дөнья бетүдә түгел. Хикмәт бит җәмәгать кашан үлүеңдә түгел. Кашан үлсәң дә син әзер булырга тиеш. Аллаһ хузурына кайтырга. Хикмәт нәрсәдә? Син нәрсә белән кайтасың? Менә хәзер җомгадан чыкканда үлем фәрештәсе сине алып китсә, бетте синең өчен кыямәт. Бетте дөнья, кирәкми сиңа долларда, еврода, биткоинда кирәкми сиңа. Бер кирәкми, коронавируста кирәкми, прививкада бер нәрсә. Всё, киттең син. Шуңа күрә нәрсә әзерләдең син ди, шул кыямәт көненә ди. Күпмедер уйланып калгач ул әйтә: "Я Расулуллаһ ди, мин кыямәт өчен әллә нинди зур уразалар да әзерли алмадым инде ди.
Әлбәттә, ул уразасын тоткан, нәфилләрен дә тоткан, ләкин ураза мәсьәләсендә аннан күпкә хәерлерәк кешеләр булган. Мин ди кыямәт өчен ди зур-зур намазлар да әзерли алмадым инде ди. Мин кыямәт өчен зур-зур садакалар да әзерләмәдем. Ләкин мин яратам Аллаһны ди, һәм аның илчесен ди. Миндә ике сыйфат бар ди. Мин Аллаһны яратам, һәм аның илчесен ди. Шуннан соң сөйкле пәйгамбәрбез нәрсә дип әйтә? Димәк, кемне яратсаң, кыямәттә шуның белән бергә булырсың ди. Димәк, Аллаһ һәм аның илчесе, син шунда булырсың ди. Һәм шушы хадисны тапшырган Әнәс ибн Малик әйтә, менә ди шушы сүзгә сөйенгән кебек безнең берәй-бергә дә сөйенгәнебез юк иде ди. Ягъни, кемне яратсаң, кыямәттә шуның белән бергә булырсың дигән сүзне ишетеп сөйенгән кебек ди, бүтән бер сүзгә дә сөйенгән юк иде. Һәм мин яратам ди Әнәс ибн Малик, Аллаһның илчесен ди. Мин яратам Әбу Бәкрне ди. Мин яратам Гомәрне ди. Һәм алар кебек изгелек кыла алмасам да, мин шулар белән бергә булырмын дип өметләнәм ди. Чөнки сөйкле пәйгамбәрбез нәрсә дип вәгъдә итте? Кемне яратсаң, кыямәттә шуның белән бергә булырсың дип. Бу хадис Бухари, Муслим риваятләрендә килә. Һәм шул ук мәгънәдәге хадис килә Әбу Зәр радиллаһу анһудан. Әбу Зәр сөйкле пәйгамбәрбезгә әйтә: "Я Расулуллаһ ди, нәрсә әйтерсең ди, әгәр дә кеше бер халыкны яратса, ләкин ул халык кебек гамәл кыла алмаса ди. Мәсәлән, ул ярата бер кешене, Әбу Бәкрне, Гомәрне, тагын кайсысындыр, ләкин аның кебек кыла алмый изгелек ди. Нәрсә әйтерсең ди?" Шуннан соң пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Анта я Әбу Зәр ма'a man ahbabta" ди. Эй Әбу Зәр ди, кемне яратсаң, шуның белән кыямәттә бергә булырсың. Ягъни шуның белән бер дәрәҗәдә булырсың ди. Шуннан соң Әбу Зәр әйтә: "Фа инни ухиббуллаһа ва расулаһ" ди. Я Расулаллаһ, мин яратам Аллаһны һәм аның илчесен ди. Шуннан соң сөйкле пәйгамбәрбез әйтә: "Кемне яратсаң, шуның белән бергә булырсың" ди. Һәм шушы сүзләрне ишетеп, Әбу Зәр шул кадәр шатлана һәм яңадан әйтә: "Мин яратам Аллаһны һәм аның илчесен" ди. Һәм сөйкле пәйгамбәрбез яңадан кабатлый: "Кемне яратсаң, кыямәттә шуның белән бергә булырсың" ди. Шуңа күрә җәмәгать, без беребез дә сөйкле пәйгамбәрбез кебек, аның сахабалары кебек күпме генә тырышсак та, ватылсак та, сынсак та, без алар кебек гыйбадәт кыла алмыйбыз. Безнең намазларыбыз аларныкы кебек була алмый. Безнең уразаларыбыз аларныкы кебек була алмый. Безнең зикр, тәсбих, дуа, ихласлык, хушуклык, мәхәббәт аларныкы кебек була алмый. Ләкин безнең нәрсә? Аллаһның рәхмәте белән мөмкинлегебез бар. Алар кебек дәрәҗәдә гамәл кыла алмасак та, шулар белән бергә булырга. Ничек? Безгә аларны яратырга кирәк. Шуңа күрә сахабалар, табигиннар үзләренең балаларына Фатиха сүрәсен ятлаткан кебек Әбу Бәкр турында сөйлиләр иде. Гомәр турында сөйлиләр иде. Ни өчен? Балалары шуларны яратып, шуларга ошарга тырышсыннар һәм кыямәт көнендә шулар белән бергә булсыннар дип. Һәм җәмәгать, менә Аллаһ Тәгалә шушы пәйгамбәрен, илчесен шул кадәр ярата, хәтта без аны яратсак, пәйгамбәребезне, аның пәйгамбәрен яраткан өчен Аллаһ безне ярата. Карагыз, Аллаһ аны шул кадәр ярата, хәтта без аны яраткан өчен ул безне дә ярата. Шуңа күрә Аллаһ безне яратсын дисәк, нишлик? Пәйгамбәрне яратырга өйрәник. Аның юлында булыйк. Карагыз, әгәр дә бер кеше сөйкле пәйгамбәребез өчен бер салават әйтсә, бер мәртәбә дуа кылса, Аллаһның сәламе булсын, салаваты булсын дип, Аллаһы Тәгалә шушы бер гынахлы мәхлук мөселманга ничә салават әйтә? 10 салават әйтә. Рәхмәт йөзеннән, шөкер йөзеннән, шушы аның яраткан илчесе өчен кемдер бер салават әйткән өчен шуңа рәхмәт әйтеп, Аллаһ Тәгалә 10 салават әйтә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Кем минем өчен бер салават әйтсә,
Аллах аның өчен 10 салават әйттерде. Ягъни аның исемен 10 мәртәбә искә алыр, хөрмәт белән зурлап фәрештәләре каршында. Шуңа күрә Анас ибн Маликтан килә икенче бер хадис. Кем каршында минем исемем искә алынса, ул минем өчен салават әйтсен ди. Әгәр дә бер җирдә Аллаһның илчесе, пәйгамбәр Мухаммад сүзен ишетсәк, саллаллаху алейхи ва саллям дип әйтик. Минем өчен салават әйтсен ди. Кем минем өчен бер салават әйтсә, Аллаһ аның өчен 10 әйтер ди. Карагыз, син берне әйттең пәйгамбәребезгә. Аллаһ шул кадарыны ярата. Син аның пәйгамбәренә бер тапкыр әйткән өчен ул сиңа 10 әйтә. Бу Аллаһның рәхмәте түгелме безгә? Менә шуңа күрә без салаватларны күп итеп әйтергә тиеш. Һәм җәмәгать Аллаһ белән сөйләшкәндә, Аллаһыдан ялварып сораганда, әгәр дә синең дугаңда Аллаһ аның яраткан илчесенең исемен ишетмәсә, ул синең сүзеңне дә ишетмәячәк. Аллаһыдан сораганда сүзеңне Аллаһ ишетсен, кабул итсен дисәң, ул сүзеңә, ул дугаңа кемне кыстыр? Аның яраткан илчесен кыстыр. Әгәр дә син дугаңда сөйекле пәйгамбәребезгә салават әйтмәсәң, дугаң кабул булмый. Һәм моңа күп хадисләр китерергә була. Фудал ибн Губайт әйтә, бер кеше ди, үзенең намазында Аллаһ Тәгаләгә мактау сүзләре әйтмичә, сөйекле пәйгамбәребезгә салават әйтмичә дуга кылырга тотынды ди. Пәйгамбәребез моны күрде дә ашыкты бу дип әйтте ди. Ашыкты. Соңыннан ул намазын укып бетергәч, ул аны чакырды ди һәм әйтте, әгәр берегез үзенең намазын башкарса, Аллаһ Тәгаләгә хәмид белән башласын ди. Аны мактасын ди, аннан соң пәйгамбәргә салават әйтсен. Монда инде әт-тахиятта сүз бар. Әт-тахият, салават, аннан соң дуга. Шулай бит. Аннан соң пәйгамбәргә салават әйтсен, соңыннан теләгәнен сорасын ди. Бу хадис Абу Дауд, Тирмизи риваятларында килә. Шуңа күрә синең үзең өчен яраткан хатының, әтиең, әниең, балаларың өчен кылган дугаң да кабул булмый. Аның кыйммәте булмый. Аллаһ аны кабул итмей, әгәр дә шушы дугаңда сөйекле пәйгамбәребез аның яраткан илчесенә урын булмаса, аның исеме зикр ителмәсә. Әгәр дә инде җәмәгать шушы дугабызда күбрәк пәйгамбәребезгә салават әйтеп, аның өчен дуга кылып, арасында үзебез өчен дә сорасак, хатынны да, баланы да кыстырсак, менә бу безнең дугабыздагы салаватлар ул дуганың канаты була. Синең дугаң туктаган сайын канат биреп, ул алга таба өчә. Шуңа күрә Гомар ибн Хаттаб әйткән, кылынган дугаң күк белән җир арасында тукталып калыр ди. Хәтта пәйгамбәргә салават әйтелгәнчә ди. Бу Тирмизи риваятында килә. Пәйгамбәргә салават әйтелгәнчә ди. Шуңа күрә галимнәребез дугаңны башла салават белән диделәр. Уртасында туктап салават әйт диделәр. Һәм ахырында да салават белән тамамла диделәр. Дугаң кабул булуын теләсәң диделәр. Менә шуңа күрә җәмәгать Аллаһның илчесе шул кадәр Аллаһ үзенең илчесен шул кадәр ярата, хәтта безнең моңзарларыбызны да кабул итә, әгәр дә без шушы моңзарыбызның түренә сөйекле пәйгамбәребезне куйсак. Шуңа күрә Раббым безгә Аллаһның илчесен яратырга, аның юлында булырга, аны өйрәнергә, аны безнең балаларыбызга өйрәтеп, балаларыбызны аның нуры белән тәрбияләргә насип итсен. Һәм күпме генә тырышсак та, аның кебек, аның сахабалары кебек изге гамәл кыла алмыйбыз, ләкин шуларны яратуыбыз өчен Аллаһ безне кыямәттә сөйекле пәйгамбәребез, аның Әбу Бәкре, аның Гомәре, Госманы, Галие һәм башка сахабалары белән бергә кубарса иде, бергә җәннәтләрдә булырга насип итсә иде. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил азим ва нафагъна бил аяти ва зикрил хаким. Иннаху хувал гафурur rahim.